көне табигать төрле төстәге күлмәген кигән кебек үзгәрә, матурлана. Агачларның яшел яфраклары сары, кызгылт сары, кызыл төсләргә керә. Ә син аларның ни өчен төсләрен үзгәрткәнен беләсеңме? Язын һәм җәен һәр яфракта хлорофилл дигән яшел пигмент яши. Ул яфракларны су һәм кислород белән тәэмин итеп тора. Хлорофилл дым һәм җылы ярата. Көз җитүгә төннәр салкыная, яфракларга җылылык һәм дым җитми башлый. Хлорофилл әкренләп таркала һәм яфраклар төсләрен үзгәртә. Ни өчен яфраклар төрле төскә керәсең? Бу аларның составындагы пигментларга бәйле. Ксантофилл дигән пигмент яфракларга сары төс, каротин кызгылт сары төс бирә. Антоциан дигән пигмент булган яфраклар кызыл төскә керә. Ә менә чыршы белән нарат кебек ылыслы агачлар ел әйләнәсе яшел булып кала. Моның сәбәбе бик гади. Ылыслар яфракларга караганда кечерәк. Шуңа күрә алардагы хлорофиллны яшәтү өчен күп дым кирәкми.